Молодец. Күптә күрсәтен. Әдел Вахит. Молодец. Рафима, сіз әйтесіз, башлангычта 6 малай бергә укыдык дигәйме? Ул малайлар мәктәпне тәмамлагач шәһәргә киттеләрме? Авылда калдылармы? Ничек булалармы? Безнең инде 2006 елда чыгарылыш, ул укыган чорда бик күп үзгәреш кичердек инде без. Укучылар составы ягыннан чыгып карасак. Башлангыч ягында без укыганда 6 егет 6 кыз идек. Барыбыз да шушы авылдан. Һәм инде шушы егетләрнең инде 6-сының 5-се без әлеге вакытта үзебезнең авыл җирлегендә яшәп, шушы инде җирлектә хезмәт куябыз. Кызлар инде күбесе кияүгә шәһәр җирлегенә чыгып киттеләр. Бер генә җегет безнең әлеге секендә Казан шәһәрендә яши. Шунда хезмәт итә. Менә ул авылда калган егетләр үзләренә авылда кызлар таптылармы? Гаилә курдылармы? Гаилә барысы да инде тормышта ие. Төрле профессия вәкилләре араларында кунак хуҗалыкта эшләүчеләр дә бар, ички эшләр бүлегендә эшләүче, спорт школа тренеры. Шушындый профессиялар инде безнең классташлар арасында. Балалар үстерәләр. Балалар үстерәләр, балалары инде классташларның мәктәптә укыйлар. Классташ егетләрнең балаларын укытабыз әле. Мәктәптә ничә бала? Мәктәптә бу уку елында 107 бала, барысы белем һәм тәрбия ала. Барысы безгә бу уку елында 9 авылдан килеп, балалар биреп укыйлар. Биреп укучылар бар. Менә яңа 1 сентябрьдә ничә бала киләсез? Яңа 1 сентябрьдә киләсе уку елында ягышмасам без 10 бала. 1 класста. Бу шушы Күңгәр авылыннан гына. 1 класста безгә Күңгәр авылы. Аннан соң инде бүтән авыллардан да килеп кушылалар да. 5 класста. 5 класска килеп кушалар күбесенчә. Шуннан соң 3 класска килүчеләр дә бар. Балалар бакчасы мәктәптән. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл. Кырлай диләр. Җырлаганда киешен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да мин бераз торган идем. Җирне аз-маз тырмалап чәчкән идем, уран идем. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр, хәтфәдән юрган иде.